Дуслар, сезне бик тә талантлы һәм шибәр кунагыбыз белән таныштырырга телим, дуслар. Ул да не булса, Гөлназ Агыбашева үзе. Менә безгә бик күп сораулар килә иде. Кем соң ул, таныштыра әле, кунакка чакыра әле дигәч, инде без әлбәттә чакырга булдык. Сәлам, Гөлназ. Сәлам, Илгәрәй. Сәлам, кадерле тамашачылар. Ай, субханалла. Ничек хәлләр син? Ничек кирәк килеп җиттең? Кайсы яклардан килдең? Әйдә, үзең белән кыска гына таныштырып ал әле. Минем хәлләр бик яхшы. Рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Гөлназ, дөресен әйткәндә, мин ничегрәк сине таныштырырга белмим, чөнки син педагог та, һәм шул ук вакытта аккордеонистка да, һәм җырчы да. Кайсы шуларның сиңа теге йөрәгеңгә якынрак? Әйе, Илгәрәй, сез дөрес әйттегез. Ләкин миңа алар өчесе дә якын. Чөнки мин сәнгать мәктәбендә укытучы, параллель рәвештә аккордеонда чыгыш ясыйм һәм җырлыйм да, җырларга бик яратам. Аккордеон бит ул теге зур, мощный инструмент. Аны күтәреп тору ничек соң? Ну, әзрәк кенә бераз авыр. Теге билгә бәрә бит әле ул, ниме бит? Әйе, бар. Үзең кайсы яклардансың? Мин үзем Урай шәһәрендә тудым. Ул Ханты-Мансийск районында урнашкан. Әйе, бик ерак. Ерак Казанда караганда. Ләкин минем уку еллары Барда районында үтте. Беләбез. Аннан соң мин Казан мәдәният сәнгать университетын бетердем. Аннан соң мине әни чакырды, әйдә, кызым, Урайга китәсеңме? Бөтенләй, әйдә, барам. Шуңа күрә мин киттем, ләкин күңелдә булды хыялым. Казанга кайтырга килә. Казан инде оймы? Әйе, Казан. Яратам мин Казанны. Шуңа күрә мин хәзер монда яшим. Алга таба да Казанда тагын да күтәрелергә, үзенең тамашачыларын табырга һәм киләчәктә үзенең сольный концертларын көтеп калабыз. Гөлназ, бик зур рәхмәт тапшыруга килгәнең өчен. Алга таба да сине көтеп калабыз. Һәм әйдәле, үз теләкләреңне әйтебез әле мәйданларга, үз тамашачыларыңа. Кадерле мәйдан тамашачылары. Мин сезгә иң беренчедән сәламәтлек, саулык телим. Сезнең бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын. Сезнең гаиләләрдә шатлык, бәхет һәм мәхәббәт генә булсын. Мин сезне яратам. Субханалла, бик зур рәхмәт Гөлназ килүең өчен. Бир әле бишне. Ничек, ошадымы аралашу? Әйе. Җиңел барды бит? Әйе, җиңел булды. Икенче ул тагын да яхшы булыр Алла бирсә. Әйе, Алла бирсә.